Җылы эчтәлекле һәм шатлыклы хатлар белән бер рәттән еш кына тапшыруга әрнүле хәтер хатлары да килә. Бүген дә шундыйларның берсен алда укып китәбез. 22 декабрь көнне яраткан инебез Марс Максутович Булатовка да 49 яшь тулган булыр иде. Кызганычка каршы, үткән заманда балабыз, сөекле тормыш иптәшем, газиз әткәебез, бик кадерле туганыбыз турында сөйләргә дә бик авыр, дип язганнар әти-әнисе Максут Исламович, Сания Шикуровна, тормыш иптәше Галия, балалары Юлия белән Марсель, апалары Суфия, Сурия, Әлфия, барлык туганнары белән. Еш кына бик иртә үз янына Хак Тәгалә яхшы кешеләрне ала дигән сүзләрне ишетергә туры килә. Шулайдадыр. Әмма якын кешеңне чәчәк атып торган чакта югалту бик кыен. Үз балаңны җир куенына күмүдән дә олырак кайгы хәсрәт бармы икән? Назлап, яратып, төннәрен йокламыйча, көннәрен аның өчен кайгыртып яшәгән улыбызга без якты өметләр баглап озын гомер сораган идек. Кыска гомер яшәсә дә, аның узган юллары матур булды. Бүгенге көндә аны юксынмаган, сагынмаган, туган кардәшләре, дус танышлары да юктыр. Һәр вакыт ярдәмчел, тырыш, тыйнак, җаваплы, сабыр балабыз үзенең мәрхәмәтлелеге белән кешеләргә гел изгелек кыларга ашкынды. Гаиләсендә яраткан һәм яратылган хуҗа, сөекле тормыш иптәше, бик кадерле әткәй булды. Сүзләр белән генә дә сөйләп бетерәсе юк йөрәк әрнүләребезне. 9 октябрь көнне мәңгелеккә күзен йомды дигән хәбәр үткен пычак сыман күңел, йөрәкләрне яралап, колакларны авырттырып безгә килеп җитте. Көз яңгырлары белән бергә озак еладык. Әмма ни генә дисәң дә, күз яшьләре белән кайгыны юа алмыйсың. Бу югалту аңлатып бетермәслек олы булды. Синең артыңнан эзең булып балаларым калды. Барыбызга да җитмисең алтыныбыз. Тыныч кына бездән риза булып ятсаң иде сөеклебез. 49 тулыр иде бүген. Тик гомерең кыска язылган. Соңгы көннәреңне бик тиз шикләп, сәгатеңнең угы тукталган. Әти-әни дога кылып көндә сиңа сырый җәннәт күрәсен. Ә без исә тик бер тапкыр гына килеп төшебезгә керәсен. Балаларың ятим калды хәзер, хатыныңның йөзе саргайды. Нишләп кенә яныбыздан сине Хак Тәгалә тартып сыңалды? Кайталмыйсың, аннан юллар юк шул. Бер киткәчтән булмас кайтырга. Тик өлгердең безнең күңелләрдә мәңгелеккә истә калырга. Тыныч ят син, бездән дуга җитсен, сиңа хәзер бары шул кирәк. Калмасыннар ятим балалар ул. Барча исәннәргә шул теләк. Мәрхүмә милләттәшебез Марс Максут улы Булатовның ятасы урыны Гөлбакча, керәсе урыны җәннәт булсын. Алды яңгыраячак җыр мәрхүмебез истәлегенә дуга булып яңгырасын. Сөйлесем килә үзем турында, гомерләремнең кыска булганын. Хәзер инде мин сездән еракта, сагынам сезне, дус туганнарым, дусларым, туганнарым. Булмады гомерләрем, кыен шул миңа монда. Салкынла каберләрем, кыен шул миңа монда. Салкынла каберләрем, минем дөньяда яшисем килде.
hıyallarım big zordan idi. Bir kütmegende solqın kişteki ömür keylerim kinet üzüldü. Dostlarım, tuğanlarım bulmadı ömürlerim. Kıyın şu imamında salkınla kabirlerim. Kıyın şu imamında salkınla kabirlerim. Әти әлилі дос туғаннарыны, сүйген ярымыны башқа көре алмыйм. Бирмәсін Құдай ашық хәсрәтләр, сағынып сізні қабірімдә елыйм. Дусларым,